Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва бәрәкәтүһү. Мөхтәрәм җәмәгать, 2019 елның 25 октябрендә миңа Петербург шәһәрендә Россиянең мөфтиләр советы оештырган Муса Бигиевка багышланган гамәли конференциясендә булырга туры килде. Бик күп кенә гыйлем ияләренең мәгълүматларын тыңлаганнан соң, Казан шәһәре Шиһабетдин Мәрҗани институтыннан фәнни белгеч Хайрутдинов Айдар Гарафетдин улының чыгышын тыңларга туры килде. Ул безне Муса Бигиевның Мускират китабы белән таныштырды. Ул бу китапның Фиргана үзәнлегендә яшәүче бер кешенең үзенә бүләк итеп бирүен тәфсилләп сөйләде. Китап иясенең исемен дә, төгәл кайда яшәвен дә әйтергә ярамавын аңлатты. Ул бу китап иясенең гомер буе үзенең байлыгын элек язылган китапларны җыюга багышлавын әйткәч, минем дә башка уйлар килә башлады. Миңа Айдар әфәнде белән сөйләшергә кирәк дигән фикер туды. Кем белә, Таҗетдин Ялчыгылның да бит күпме китабы әле табылмаган, бәлки юл ачылыр дигән фикерләр белән тәнәфес җитүен көтеп Айдар Гарафетдин улы белән сөйләштем. Ул үзенең телефон номерын биреп, Фиргана үзәненә хәбәр салып, белешәчәгенә ышандырды. Көчле дулкынланулар аша мин хәбәрләшү вакытын көтеп алдым. Ул сөенечле хәбәр Таҗетдин бабабызның Сидратул Мунтаһа китабының Фиргана үзәнендә яшәүчедә булуын әйтте. Әле болай гына түгел, Айдар әфәнде миңа Петербург шәһәре Россиянең милли библиотекасына мөрәҗәгать итәргә киңәш итте һәм үзенә китаплар табуда күп ярдәм итүче Озия ханым Әхнәф кызы Нигъмәтуллинаны табарга кушты. Кызым Чулпан Озия ханым белән очрашу оештырды. Түбәндәге видео шул хакта. Без күренекле мәгърифәтче, галим, тарихчы, язучы, мөгаллим, дин эшлеклесе, табиб Таҗетдин Ялчыгылның мирасын барлаучылардан бер төркем. Без аның шәҗәрә вәкилләре. Бүгенге көнне Таҗетдин Ялчыгылның 100дән артык китабы билгеле язып калдырган. Без аның әле бүгенге көнне монысын гына икесен генә тотып укый алабыз. Ике китабы гына билгеле безгә кулга алдык. Менә шушы эзләнүләр безне Петербург шәһәре Русиянең милли китапханәсенә китерде. Әйдәгез, без анда кирик әле. Аллаһымның шушы белем юлында безгә бәлки күбрәк мәгълүматлар бирмәсләрме? Нәрсә сөйлиләр икән бабай турында? Әйдә кызым, кирик әле, карыйк әле. Sen misiniz Розалия Файсен misiniz? Үзебезнең мөселман кызы каршылыйбызны шушы Русиянең милли китапханәсендә. Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин, үзе бер зур байлык. Sizni күрүемә бик шатман. Rusya Milli Kitaphanesi'nin Milli Edebiyat Bölümünde. Bugün sizin ihtibarınızla Totar Fondu'nun bir ülüşün göstermekçi bulabız. Bilgili bulganca Peterburg Kup Tatar ziyanlıları isimleri bilen belli. Bu şehirde Musa Bigiyev, Reşit İbrahimovlar hizmet etken eserlerini bastırgan üzerinin. Bu şehir Abdullah Tukay'ın izlerinde hatırlı. Sirek kitaplar kolleksiyasını көрсәткәләдек инде моңа кадәрле. Bugün biz sizge өзінің ғұмырын татар халқына хезмәт итүгә багышланган күренекле мәгърифәтче, шәрехче, галим, дин әһеле, мөгаллим, тарихчы һәм табиб Ялчыгыл Таҗетдинның иҗатын күрсәтмәкче булабыз. Башлап китәбез Рушан Шәмсетдиновның Ялчыгыл Таҗетдин портретына. Моның ике ягында Ялчыгыл Таҗетдинга багышланган җыентык күптән түгел генә чыккан һәм язучыга багышланган Рөстәм Галиуллинның Васият романы. Бу стендта безнең Рисалә-и Газизә әсәре. Язучының бу әсәре
Татар халкының күптәннән яратып укылган әсәре, мәдрәсәләрдә дәреслек булып йөргән әсәре. Иң беренче бездә барлыгы монда күрсәтелгән 31 басма. Субханалла, 40-ка якын. 31 басма. Шусы кирәк инде. Бу әсәрнең берничә басмалары шулай ук монда. 1911 ел әйтик, 1904 ел, 1889, 1904, 1876 и 1863, 1859. Субханалла, 1904 ел. Монда безнең Ялчылык Таҗетдинның иҗатына, аның биографиясына, аның иҗатына багышланган мәкаләләр. Моны башлап җибәрә Зәйдин Фәхретдинның әсәре, атаклы әсәре, әсәрнең беренче томында 198 номерлы Таҗетдин Ялчыгылның биографиясыны аның турында. Аннан соң Марсель Әхмәдҗановның Татар шәҗәрәләре китабы 10-нчы биттә безнең Таҗетдин бине Ялчыгыл шәҗәрәсенә багышланган. Ялчыгыл Таҗетдин искә алына әдәби багланышлар һәм аларның нәтиҗәләре. Казан утларында Казан утлары журналының 75-нче ел 10-нчы номерында басылган. Инде Ялчыгыл Таҗетдинның мөгаллим буларак, аның бу хезмәтенең бу өлешен тикшергән безнең авторларыбыз Шәймәрданов һәм Сибгатуллин Татар милли педагогикасы китабы сезнең алдында. Һәм монда 14-нче тема күренекле татар мәгърифәтчеләреннән Ялчыгыл Таҗетдин. 1762 Язучының туу һәм вафаты даталары төрлечә бирелгән инде. Төрле чыганакларда төрлечә. Соңгы өйрәнүләргә инде без соңгы чыккан җыентыкка өстенлек бирәбез дип әйтергә кирәк. Аның даталарын билгеләгәндә. Библиография безнең җыелган инде. Әмма хезмәтләре турында менә моны подробно язырга кирәк булачак. Шушында итәргечләр безгә язучы китап укучылар килеп, кайбер әсәрләрне сорыйлар һәм безгә дальше эшләргә бер итәргеч булып тора бу. Шуның өчен сезгә рәхмәт. Һәм сездә мине байыттыгыз. Сездә байыттыгыз, әлхәмдүлилләh. Сидрәтул Мөнтәһәне табып бирдегез бит, Алланың рәхмәте. Хикмәт. Ничектер менә уйда бар иде. Ничектер килергә шундый күңел тартып, ничектер менә аяк тартып торабыз. Алланың рәхмәте шушы укуларда катнашу, менә Бигеев укуларында катнашу. Менә ачты юкмы? Алланың рәхмәте. Алланың рәхмәте. Безнең менә мондый әле ачылмаган китаплар бик күп әле безнең фондта. Китаплар исемнәре белән куелган каталогка, аларның авторлыгын билгеләргә кирәк. Бу зур эш инде. Менә мин сезгә список калдырдым, бәлки тагын килеп чыгар алар. Бәлки алар. Аннан соң сезгә әйтмәкче идем. Тәварихи Булгария безнең кулъязма формасында саклана. Мин чыганаклардан таптым. Безнең Россия милли китапханәсенең рукопись кулъязмалар бүлегендә саклана икән. Мин аны шифрын сезгә бирермен, сез анда барып, ул кулъязманы карап рәсемләп төшереп. Шулай ук Тәварихи Булгарияның кулъязмасы институт востоковедениянең китапханәсендә дә бар диелгән. Аның да шифры күрсәтелгән. Субханалла. Субханалла. Алланың рәхмәте. Моның рәсемен төшерергә сезгә рөхсәт итәләр дип уйлыйм. Бу музейга да урнаштырырга, аны галимнәр өчен дә билгеле була, кайдан эзләргә. Алланың рәхмәте булсын сезгә.
Вакытыгызны бик күп алдык. Әлхәмдүлилләh, шөкер, сезгә дә файдалы булды, безгә дә файдалы булды. Менә хәзер бу китап өстендә эшләргә инде Аллаһ Тәгалә хәерле юлларын ачсын, анысына да. Балаларга инде үзебезгә иман байлыгы бирсен Аллаһ Тәгалә. Бик менә Рәсәлия газетасының менә бу чыгарылышларын караганнан соң, менә күпме күләмдә бастырылганын, әле тиражлары бар микән? Ну, юк, eski kitaplarda kızılcık karşı tiraжлар күрсәтелмәгән. Субханаллах, менә Бит белән. бик инде менә күренеп тора, күпме халыкта шуның кадәрле ничек дип әйтим, белем чыганагы булып торган бит үз дәврендә. Субханаллах. Озыя ханым бик мөлаимлек белән җылы кабул итте безне. Ул бабабызга багышлап библиографик презентация уздырды. Күз белән күреп, йөрәк аша уздыргач, күңелләр нечкәреп, күзгә яшьләр килә. Таҗетдин Ялчыгыл мирасын саклау, өйрәнү буенча гыйлем мәйданында зур эшләр бара. Әлхәмдүлилләh. Сидратул Мөнтәһә китабы табылган китапханә дөнья күләм китапханәләр арасында беренче бишлеккә керә һәм ул фондының зурлыгы буенча федерациядә икенче урынны алып тора. Президент указы белән мөһим әһәмияткә ия объектларның берсе һәм ул халкыбызның тарихи дәрәҗәле милли мирасы казанышы булып санала. Ничә еллар дәвамында Таҗетдин Ялчыгылның хезмәтләре, гыйлеме Аллаһ Тәгалә белән бәндә арасындагы бушлыкны тулыландыруда зур терәк белем байлыгы булып хезмәт иткән. Һәм ул бүгенгесе көндә дә безнең өчен бик кирәкле актуаль хезмәтләр. Улуг галимебез Таҗетдин Ялчыгыл шәҗәрәсенә күз салсак, борынгы татар әдәбиятының бабасы булган Кол Гали буынына барып тоташа. Мәктәп программасында бу зыялы галимнәргә зур урын бирелгән, аларның тормыш юлы шул гасырда яшәгән, иҗат иткән борынгы һәм урта гасыр татар әдәбиятын үзләштерүгә һәм күз алларга ярдәм итә. Район күләмендә бу галимнең истәлегенә күп кенә эшләр башкарылды һәм аның иҗатын барлау буенча да эшләр бара. Әлхәмдүлилләh, сөйнечле хәбәр. Югары Мәлем авылында язылган Сидратул Мөнтәһә Һәфтияк Шәриф тәфсирен табып, китабын табып, Таҗетдин Ялчыгыл картотекасына беркеттек. Төрки телендә бастырылган 339 биттән тора. Бу китапның басмасына рөхсәт бирелде Санкт-Петербургта 20 июль 1904 елда Казанда Чирков варисаларының китапханәсендә мәрхүм Шәмсетдиннең матди ярдәме белән бастырылган дип язылган китапның тышында. Бүгенгесе көнне шушы нәсел дәвамчысының игәнәчелеге белән татарчага күчерү эше бара. Ахмедзянова, Зигангирова, Әклима апа Хасанова тарафыннан 13 февраль 20 елда Таҗетдин Ялчыгылның Рисалә-и Газизә әсәрендә Коръән әһәңнәре темасына магистрлык диссертациясе якланды. Бабайларыбызның яшәгән ихаталары табыла, каберләре торгызыла, шишмәләре барлана. Иншаллах. Аллаһның рәхмәте, шәфкате белән иманлы бәндәләренең гыйлемнәре, уй-фикерләре гасырлар, шырлар аша безгә килеп җиткән бит. Алдагы көннәрдә дә ул үзенең якты нурын чәчәр. Иншаллах. Мин моңа инанамын. Хөрмәтле туганнарым, балаларым, якташларым, без менә шушы мәртәбәле зыялы шәхес, дин әһле шәҗәрәсенең дәвамчылары, тырышыйк үзебезнең динебезне өйрәнергә һәм гамәлләребезне Аллаһ кушканча башкарыйк. Аллаһның әмерләрен аңлы булып, фәлсәфәләргә бирешмичә, нәфесләребезне ислам кысаларына буйсындырыйк. Раббым, барчаларыбызга да хәерле, сәламәт гомер, иман байлыгы, тәүфикны иеп бирсәңче.